Һәр кайсыбызга таныш алма. Әлеге җимеш яшел, сары, ал яисә кызыл төстә була. Алмагачта үсә. Алмагачның биеклеге 12 метрга җитә. Җыюы җайлырак булсын өчен махсус уйлап табылган 2 метрлы алмагачлар да бар. Алманың зурлыгы да төрлечә. Борчак кадәрле кичкенәләре дә, бик зурлары да очрый. Алма сусыл һәм тәмле. Аннан кайнатма, компот, алма суы ясыйлар, как кыялар, киптереп куялар. Тагын ул бик файдалы. Табиблар фикеренчә, яшел алма тешләрне ныгыта. Сары төстәгесе организмның авыруларга каршы торучанлыгын арттыра. Кызылы йөрәкне сәламәтләндерә. Инглиз халкы гомумән алма барлык авырулардан савыктыра ала дип ышана. Аларда хәтта көненә бер алма ашасаң, табиб та кирәк булмас дигән мәкаль бар. Шунысы да билгеле, алманың иң файдалы өлеше аның кабыгы, әмма үзәгендәге орлыклары зарарлы, кеше организмында алар агуга әверелергә мөмкин. Алма моннан 8,500 ел элек барлыкка килгән. Аның туган ягы дип хәзерге Казакстан территориясе санала. Казакстанда хәтта алма бакчалары белән дан тоткан Алма-Ата шәһәре дә бар. Андагы күк түбә тауында алмага мәрмәрдән һәйкәл куелган. Алманың 7000дән артык төре сорты бар. Җирдәге барлык алма бакчаларын бергә җыйсак, алар биләгән мәйдан 5 миллион гектарга җитәр иде. Бу Словакия яисә Доминикана Республикасы биләгән мәйдан кадәр. Алмагач гадәттә 60-70 ел яши һәм уңыш бирә. Әмма иң карт алмагачка 374 яшь. Ул Америка Кушма Штатларының Манхэттен утравында үсә һәм хәзердә уңыш бирә икән. Бу груша. Икенче төрле аны армут дип атыйлар. Груша алманың якын туганы. Армут яшел, сары, кызгылт сары, кызыл төстә булырга мөмкин. Ул груша агачында үсә. Бер агач 100 ел буе уңыш бирә. Грушадан кайнатма, компот ясыйлар, киптереп куялар. Әлеге җимеш кабатланмас тәме белән генә түгел, кеше организмына китергән файдасы белән дә үзенчәлекле. Ул баллы булып тоелса да, составындагы шикәрнең бик аз булуы белән аерылып тора. Армутта табигый антибиотик бар. Ул югары тән температурасын төшерә. Тагын груша тешнең эмален ныгыта. Организмның авыруларга каршы торучанлыгын арттыра, кәефне күтәрә. Син беләсеңме, грушаның җимеше генә түгел, агачы да игътибарга лаек. Аннан йорт җиһазлары, савыт-саба һәм музыка уен кораллары ясыйлар. Грушаның туган ягы дип Урта Азия санала. Бу чия. Күпләр аны җиләк дип уйласа да, чия чып-чын җимеш. Ул чия агачында үсә. Чиянең сары, ал, кызыл, куе кызыл төстәге төрләре билгеле. Тәме дә әчкелтемнән баллыга кадәр төрләнә. Чиядән кайнатма һәм компот ясыйлар. Чия кешеләргә 2500 ел элек үк таныш булган. Башта ул кыргый табигатьтә үскән, 7нче гасырда аны бакчаларда үстерә башлаганнар. Чия файдалы витаминнар чыганагы. Ул канны чистарта, организмны зарарлы матдәләрдән арындыра, йөрәкне ныгыта. Салкын тигәндә тизрәк терелергә булыша, югары тән температурасын төшерергә ярдәм итә. Организмның авыруларга каршы туру сәләтен үстерә. Әмма аш казаннары авыру кешеләргә чияне саклык белән генә ашарга кирәк. Чия суы тешләрнең эмален нечкәртергә мөмкин. Шуңа күрә чия ашагач, авызыңны чайкатып алырга онытма.
Ә хәзер кызыклы факт. Япониядә гаҗәеп матур сакура агачлары үсә. Алар да чия агачлары икән бит. Тик алар җимеш бирми, ә зак вакыт чәчәкләре белән куандырып тора. Дустым, видео сиңа ошадымы? Алайса, лайк куй һәм безнең каналга языл.